Hayırlı erте, эфирда Татарстан яңалыклары, студияда Ония Гыйбадуллина. Безнең бүгенге чыгарылышта. Малоэтажная Россия автойрышы Казанга килеп җитте. Башкалабыздагы заманча яңа коттеджларны бәйләделәр. Ауру балаларга булышу буенча уртак проект дәвам итә. 3 яшьлек Радель Сибгатуллинга да ярдәм кирәк. Milli әдәбиятны кемнәр яхшырак белә? Аулак и батл проектының финалы якынлаша. Республика Ислам хезмәттәшлеге оешмасы илләренең яшьләр эшләре һәм спорт министрлыгы катнашында глобаль яшьләр саммитын үткәрергә әзерләнә. 50 илдән 200-дән артык делегат яшьләр миграциясе, социаль лифтлар һәм яшьләр эшкуарлыгы турында фикер алышачак. Мөһим халыкара вакыйга 27 августка планлаштырылган. Ул Казан белән Ислам хезмәттәшлеге оешмасы яшьләр башкаласы буларак әзерләнгән программа кысаларында узачак. Бу елга планнарда чит ил кунаклары катнашында 10 чара үткәрү. Бу хакта Татарстан яшьләр эшләре министры Тимур Сулейманов хөкүмәт йортында узган оештыру комиссия утырышында хәбәр итте. Чарада Татарстан Республикасы президенты Рөстәм Миңнеханов та катнашты. Татарстан Дәүләт Советы рәисе Фәрит Мөхәммәтшинга Россия президенты Владимир Путин исеменнән рәхмәт белдерделәр. Тантана Россия президентының Кремль резиденциясендә узды. Дәүләт Советы рәисе иҗтимагый әһәмиятле чараларны әзерләүгә һәм үткәрүгә керткән өлеше өчен билгеләп үтелде. Бүген Татарстан Дәүләт Советы язгы сессиясенең соңгы утырышы була. Көн тәртибенә якынча 20 мәсьәлә кертелде. Шуларның берсе төбәкләрнең дәүләт символларына хөрмәт белән карамаган өчен җаваплылык турында закон чыгару инициативасы. Шулай ук депутатлар Россия хөкүмәте рәисе Михаил Мишустинга 3нче бала туганнан соң авыл җирендә яшәүче хатын-кызларга социаль түләүләр кертү тәкъдиме белән мөрәҗәгать итәргә җыена. Мондый инициатива Татарстанда гамәлдә инде. Бу утырыштан соң парламент каникуллары башлана, алар көзгә кадәр дәвам итә. Чыгарылышыбызны дәвам итәбез. Республика күләмендә бердән-бер кем ул? Әлеге сорауга җавапны хәбәрчебез Мөршидә Җиһан белә. Туган телебез өчен җанып киеп тора торган каһарман милләттәшләрбез инде булар. Әнә шулай зурладылар. Чыгарылыш сыйныфы укучысы Әдилә Шәйхетдинова белән укытучысы Энҗе Әсәдуллинаны Татарстан Дәүләт Советы рәисе урынбасары белән Мәгариф һәм фән министры кул кысып рәхмәт хаты тапшырсын әле. Шунысын да игътибарга алыйк. Норма мәктәбенең данын аларның беренче генә күтәрүләре түгел. Әдилә 7нче сыйныфтан олимпиадаларда даими катнашып, чыныгу алган. Конкурста катнаша, олимпиадаларда Әдилә әлбәттә аны шулай дип үстерүче, аны тәрбияләүче беренче аның гаиләсе, әнисе, әтисе, әминә аның янында остазы. Чөнки әгәр дә остазың шулай балаларда телгә мәхәббәт тәрбияләмәсә, берничә тәмамлый марат үтәрүче. Нәкъ менә телгә мәхәббәт тәрбияләү алымнары турында сүз Марат Әхмәтов бүлмәсендәге түгәрәк өстәл янында да дәвам итте. Ул олимпиадада 3 призлыгы бар дигән. Уңышка ирешүнең төпле нигезе булуы шарт. Бер гасырлык тарихы булган Норма мәктәбендә соңгы еллардагы күрсәткечләрне генә алганда да элеккечә әйтсәк 5ле яңача 100 балл куярлык. Чөнки күптән түгел телләр комиссиясенең Балтачта узган зональ киңәшмәсендә дә әлеге мәктәп грант проектларында катнашу, милли белем һәм тәрбия бирү ягыннан гел мактап телгә алынды. Сәнгать, спортта да уңышлары сакланырлык. Бу шулай ук мәктәп коллективының бигрәк тә җитәкченең уңышка ирешү өчен шартлар тудыра белүеннән килә. Нәрсә бирә ул туган татар теле дигән тар фикер белән яшәү ул кешенең күңел сандыгында сай калдыра. Инде менә никадәр күбрәк телләрне өйрәнә икән, шуның кадәр ул гыйлем дөньясына, ул телләр дөньясына, алар тарихына тирәнрәк керә һәм күбрәк мәгълүмат ала дигәнсез. Алар һичшиксез күбрәк зиялырак һәм күбрәк гыйлемлерәк булалар. Әдиләгә зыялылык юлын сайларга ярдәм иткән Энҗе Әсәдуллинаның әнисе дә укытучы булган. Димәк, укытучылык нәселдән нәселгә күчә. Мондый укытучыга чәчәк белән бергә ат казанган дигән исем бирү дә жәл түгел. Анысы әлбәттә киләчәк эше, әмма бүгенгә әйләнеп кайтсак, Әдилә ни өчен бердән-бер?
Маңа кем гаепле дип сорыйлар инде күп вакытта. Маңа үзебез гаепле, барыбер тик үзебез гаепле. Монда бер кешене дә гаепле кирәкми. Димәк, без менә әтиәниләр, укытучылар, җәмгыять, масса күләм мәгълүмат чаралары гомумән безнең халкыбыз үзебезнең телебезгә булган мөнәсәбәтне күрсәтүче бер фактор булып тора бу. Үз-үзеңне тәнкыйтьли белү, гомумән Тукай әйтмешли, тәнкыйть кирәкле шәйдер, әмма телебезгә булган ихтыяҗны бетерүгә җәмгыять та, халык та гаепле түгел. Ул аерым кешеләр хатасы. Димәк, нәкъ мәктәптәгечә хаталар өстендә эш алып бару вакыты җиткән. Әтиәниләр җыелышларында дөрестән дә шундый фикер яңгырый. Менә бердәм дәүләт имтиханнары бөтенесе русча бирелә бит. Дөрес хәят татарча бирү варианты да кабул ителде, ләкин аны балалар бик сайламыйлар. Бар русча бирү ягында һәм инде әтиәниләрнең әйтәсе килә укырга кергән вакытта кирәк түгел бит ул татар теле, әдәбияттан татар теленә имтихан биреп керәсе юк бит. Татар теле һәм әдәбият укытучысын исәпкә алмаганда инде шуңа укырга кергән теләге булмаганда безгә кирәк түгел ул дип, ләкин минем әтиәниләргә әйтәсе килгән фикерем шул: татар кешесе ул инде каягына укып чыкса да, институт бетерсә дә, академия бетерсә дә, ул бит татар кешесе булып кала һәм ул үзенең киләчәктә гаиләдә балаларын бит ул татарча тәрбияләргә тиеш була. Шул татар мөхитендә татар тарихын, татарның бишек җырларын җырлап тәрбияләргә тиеш була. Шуңа күрә балаларга барбер татар теленең матурлыгын, аның тарихын өйрәтү кирәк дип уйлыйм мин. Бердәм дәүләт имтиханына телләр комиссиясе рәисенең үз карашы, аның фикеренчә, чыбыркы шартлатып эшли торган эш түгел. Кирәк әйбер инде ул. Анда исәп калынса да начар булмас иде, әмма ләкин ул саламга тотынуыннан минемчә. Иң беренче чиратта күңелдә булу кирәк менә монда. Рухи ихтияҗ булу кирәк. Гаиләдә әтиәни, әби-бабайлардан килгән бер төрле менә татарлык яшәү кирәк күңелеңдә. Әтиәниләрнең, әби-бабайларның ышанычын югалткан төп сәбәпкә бердәм дәүләт имтиханының катнашы юк. Ул докторлык диссертациясе кебек катлаулы дәреслекләрдән, мәҗбүрияттән башланды. Шөкер, вәзгыять үзгәрә. Дөрестән дә соңгы елларда татар теленә игътибар бик нык артты. Бу инде төрле менә хакимиятебез тарафыннан кабул ителә торган төрле программаларда да чагыла. Дәреслекләрдә күпкә үзгәрешләр бар. Чөнки бала ул бердә укыса да, 5тә булса да, 11нче сыйныфта булса да бала инде ул. Ул аның барбер күңеле уенга тартыла. Дәреслекләрне төзегән вакытта ниндидер уен элементлары, ниндидер рәсемнәр, ниндидер картиналар белән бизәү отышлырак дип уйлыйм. Ләкин шуңа да карамастан әле бар безнең эшләнеп бетмәгән урыннарда, мәсәлән, шул ук татар теле һәм әдәбияты дәресләренең аз булуы. Нәкъ шул ук сүзләрне каһарман милләттәшебез Әдилә Шәйхетдинова да кабатлады. Бу очраклылык түгел билгеле. Татар теле әдәбият дәресләре күбрәк булса, имтиханын 86 гына түгел, бәлки 100 балга бирер иде. Мин дәүләт советы да булган форсаттан файдаланып әйтәсем килә. 2017 елгы вакыйгаларга караганда хәзерге татар теленең хәле яхшырак. Чөнки төрле телеканаллар бар татарча, балалар өчендә, зурлар өчендә һәм мәктәпләрдә туган телләр санын арттырсалар, бик әйбәт булыр иде. Татар теле бөтен дөнья күләм таралар иде. Депутатлар трибунасыннан Әдилә кебек татар телендә шартлатып сөйләүчеләр сирәк. Әмма Әдилә депутат булырга хыялланмый. Биредә алар экскурсиядә. Ул татар һәм рус теле укытучысы һөнәрен сайлап документларын КФУга тапшырган. Олимпиада һәм имтихан нәтиҗәләре аша аны укырга кергән дип тә исәпләргә мөмкин. Мөршидә Җиһан, Таһир Хәсәнов, Татарстан яңалыклары. Казан югары уку йортларында быел узган ел белән чагыштырганда 3000 бюджет урынына күбрәк. Барлыгы 20 меңнән артык абитуриент түләүсез югары уку елы алырга хокуклы. Бюджет урыннары саны буенча Казан федераль университеты беренче урында 5500дән артык урын бар. Фәнни тикшеренү технология һәм Туполев исемендәге техник университетында да бюджет урыннары байтак. 217 бюджет урыны дәүләтнеке булмаган университетларга бирелде. Бюджет хезмәткәрләренең күбесе машина төзелеше, сервис һәм туризм, техника һәм төзелеш технологиясе, сәламәтлек саклау белгечләре буенча белем алачак. Малоэтажная Россия беренче автоереше Чиләбедә башланган иде. Ниһаять, ул Казанга да килеп җитте. Кунаклар башкалабызда төзелгән заманча яңа коттеджларны карап бәяләде, тәэсирләре белән уртаклашты. Шәхси торак төзелешенә багышланган беренче масштаблы Малоэтажная Россия автоерешендә катнашучыларны бәйрәмчә шаугыр килеп каршы алдылар.
Шундый эсселектә 2 көн дәвамында юлда булуга, Урал таулары аша үтүгә карамастан, безнең энергиябез ташып тора. Шундый матур заманча коттедж бистәләрен күрү, үзара аралашу, фикер алышу безгә бик тә күңелле. Автопробег супер вообще. Первое такое мероприятие. Автоузыш супер, гомумән беренче шундый зур чара. Бик ошадым, аралашу, тәҗрибә уртаклашу, безнең киләчәктәге мөмкинлекләребезне арттырырга булыша. Малоэтажный Россия автоэрешендә катнашучылар яңа коттеджларны карап, үз тәҗрибәләре, сыйфатлы, озак вакытка исәпләнгән йортлар төзүчеләре, технологияләре белән уртаклашалар. От автобега мы ждем, конечно, эффекта синергии. Автоузыштан югары нәтиҗә көтәбез. Россия төбәкләрендәге иң кызыклы уникаль проектларны карыйбыз. Бу белемнәрне берләштереп, аларны үз эшебездә куллана алабыз һәм әлбәттә инде үз алдыбызга менә дигән коттедж бистәләрен төзүне максат итәбез. Малоэтажная Россия йөреше Казаннан соң Чабаксар шәһәренә юл тота. Тагын беренче шәһәрдә булып Мәскәүдә тәмамлана. Фәнис Мөхәммәтов, Ангелина Морозова, Илдар Галәүдинов, Татарстан яңалыклары. Беренче ярты еллыкта КПР фракциясе 5 утырыш, 2 матбугат конференциясе һәм 2 түгәрәк өстәл утырышы үткәрде. Бу хакта Татарстан Дәүләт Советында фракция эше нәтиҗәләренә багышланган брифингта сөйләделәр. Ярты ел эчендә сайлаучыларның 260 мөрәҗәгатен караганнар. Россия Федерациясе Коммунистлар партиясе үзәк комитетының беренче секретаре Геннадий Зюгановның Татарстанга визитына да тукталдылар. Эш графигы бик эчтәлекле булды. Фракция җитәкчесе Рөстәм Миннеханов белән дәшрашты. Ленин музей йортында булды, студентлар белән аралашты. Чуаш халкының уяв мәдәни бәйрәмендә катнашты. Татарстаннан 15 егет Преображенский полкы составын тулландырды. Безнең республикадан махсус сайлап алып, әзерлек узган егетләр армияга китте. Элитлы полк солдатлары яңа чакырылганнар өчен осталык дәресләре үткәрде. Хәрби рәтләрдә төз йөрү һәм сәламләү алымнарын күрсәтте, флагны ничек дөрес итеп чыгарга өйрәтте. Соңыннан корал белән күрсәтмә чыгышлар ясадылар. Хәрби хезмәткә чакырылучыларны тантаналы төстә ветераннар, кадет мәктәбе укучылары затты. Чыгарылышыбызны дәвам итәбез. Безнең телерадио компания һәм Русфонд Хәйрия фонды авыру балаларга ярдәм итү буенча уртак проектны дәвам итә. Бу юлы церебраль паралич белән авыручы 3 яшьлек Радель Сибгатуллинга ярдәм кирәк. Аның гаиләсе безгә ярты елга дару һәм махсус туклануга акча җыюда ярдәм сорап мөрәҗәгать итте. Моның өчен 5542 номерына дети сүзе белән SMS хәбәр җибәрүдә җитә. У меня есть одна большая мечта. Это вот я и себе, и сыну своему пообещала, что когда он вырастет и встанет на ноги, мы обязательно на его свадьбе вместе с ним станцуем. Радель Сибгатуллин актив һәм шат күңелле бала. Уеннар уйнарга, атта йөрергә, мультфильмнар карарга ярата. Тик авыру сәбәпле малай үсештән артта калган, йөри алмый. Нас начали постепенно отказывать ножки. Улым аякларында йөри алмый башлады. Утырып кына тора. Утыру да башка балаларныкы кебек түгел, җайсыз. Ярты яшенә кадәр малай башка гадәти балалар кебек үсә, әмма 6 айдан соң аның авыру билгеләре күренә башлый. 1 яшендә авыру көчәя. Аңа балалар церебраль параличи диагнозын куялар. Ходить он в принципе не может у нас. Стоит он возле опоры только. Ул йөри алмый, нәрсәгә дә булса таянып кына тора, алай да тиз арый. Берничә секунд басып торгач, кабат егыла. Нәрсәгә дә булса таянып, аякларында басып туру малайга бик авыр. Бу очракта көндәлек күнегүләр, массаж, дәвалау физкультурасы, аягына операция ясау уңай нәтиҗәләр бирә. У Раделя очень такая непростая проблема, потому что у него имеется смешанный тип. Малайның сәламәтлек белән проблемаларын җыйга салу җиңел түгел. Аяк мускуллары нык кысылган, ул сыгылмалылыкны югалткан, табаны шалаш үсә. Шуңа да йөри алмый. Операция ясау, массаж, дәвалау яхшы нәтиҗә бирер дип өметләнәбез. Сабыйга ышанычлы йөрү һәм үсү өчен дәваланырга кирәк. Дәвалау бәясе югары, 386 мең сумнан артык. Радельга ярдәм итү өчен 5542 номерына дети сүзен язып, SMS җибәргә кирәк. Күбрәк өлеш кертергә теләүчеләргә тулырак мәгълүмат безнең телерадио компания һәм Русфонд сайтларында. Ойзилә Батырханова, Ангелина Морозова, Ленар Хабибуллин, Татарстан яңалыклары.
Qozanda iminlik qoyışı aksisi devam eten. Yuqidi inspektorları oy boyuna maşına ertüşçilərinin özləri hem pasajirlar iminligi turunda qoyğırtularına ayırım ixtibar verə. Transportda iminlik qoyışların kullanımını kontroldə tutarlar. Tekşirinülər күрсәткәнчә, qoyış 7 yol transport hərəkətləri bulğan işraqda ömrünü saqlab qalırğa buluşa. Alğı otuğışdağı pasajirlarga iminlikni 50%-qa, artqı rəttəgilərgə 25%-qa qədər arttıra. Аулақ үй батыл проекты Татарстанның Мәгариф һәм фән министрлыгы белән берлектә уздырылды. Проектның зона ярышлары республиканың 2 дистәдән артык районнарында үткәрелде. 100-гә якын катнашучы кулга китап алып, татар әдәбияты классикларын өйрәнде. Аулақ үй батыл катнашучыларына Зөләйха күзләрен ача сериалы төшерелгән Сәмрух поселогы буенча экскурсия уздырдылар. Агымдагы елның 23 июлендә Болгар шәһәрендә Ага базар фестивалендә иҗат берләшмәләре белән Аулақ үй батыл проектының финалы узарга тиеш. Булар хакында тулырак киләсе дүшәмбедә актуаль әңгәмә сәхифәсендә сөйләрбез. 16 июль көнне Питереш авылында Скорлупина Бөтен Россия фестивале уза. Кунакларга районда яшәүче халыкларның мәдәнияте, гырыф-гадәтләре һәм көнкүреш элементларын күрсәтәләр. Фестивальнең тарихы, риваятләре белән кунакларны театральләштерелгән тамашада таныштырырга җыйналар. Фестиваль территориясендә Татарстан һөнәрчеләре өчен осталык дәресләре, халык уеннары оештырыла, традицион ашлар тәкъдим ителә. Фестивальнең төп вакыйгасы яңа ашамлык әзерләү рекорды булыр дип көтелә. Ашсу ustaları 8000 йомырка кыздырып, барлык кунакларны да сыйларга җыена. Арча районының төрле өлкәләрендә уңышлы хезмәт куючы актив яшьләре Арча районы башлыгы Илшат Нуриев белән очрашты. Һәр кайсы үзен борчыган соравын биреп, район башлыгы белән турыдан-туры әңгәмә коралды. Шараны радио һәм телевидение алып баручысы Миләүшә Кашаветдинова алып барды. Биргә килгән һәр яшь белгечнең эшчәнлеге белән якыннан танышып, һәр кайсына җиткерәсе фикер тәкъдимнәрен туплап килгән иде. Киләсе материалда Арчадан әзерләнде. Төрле кызыклы проектларга ярдәм итү өчен грантлар системасы эшли. Алар ярдәмендә иң кыю идеялар һәм теләкләр чынга ашырыла. Тулырак Фәннур Хасанов видео язмасында. Алы нормал иде минем ием. Тукай теле булды, ана телем. Ятмыймын мин хәзер кара урманнарда. Кырлай мәктәбендә алам белем. 2020-21 уку елында барыбызны да борчыган бер сорау. Туган телебезне саклау, ана телендә белем һәм тәрбия бирү өчен шартлар тудыру, телебезне үстерү, буыннардан буыннарга тапшыру. Максатыбыз туган телебезне мәдәният, мәгариф, милли традициялар аша киләчәк буыннарга җиткерү. Үткән 21 ел туган телләр һәм халыклар бердәмлеге елы кысаларында Татарстан Республикасы территориясында яшәүче халыкларның телләрен, гырыф-гадәтләрен, мәдәниятларын саклауга һәм үстерүгә юнәлдерелгән проектларны гамәлгә ашыруда муниципаль мәктәпкәчә белем бирү оешмаларына һәм муниципаль гомуми белем бирү оешмаларына ярдәм итү гранты булдырылды һәм шушы грантларны отучы балалар бакчалары һәм мәктәпләре билгеләнде. Шул уңайдан Татарстан телерадио компаниясының иҗат төркеме Арча районындагы җиңүче мәктәпләр һәм балалар бакчаларында булып аралашып кайтты. И туган тел, и матур тел, әткәм-әнкәмнең теле, дөньяда күп нәрсә белдем, син туган тел аркылы. Тикмәгә генә мин Габдулла Тукайның туган тел шигыре белән башламадым сүземне. Әйе, безнең Арча муниципаль районы үзенең данлыклы шәхесләре белән дан тотып казанып яши. Габдулла Тукай, Гомәр Баширов, Мөхәммәд Мәхдиев мәрҗәниләре белән сокланып аларга ияреп яши. Районыбыз мәктәпләре туган телләр елы уңаеннан бик күп конкурслар, чаралар, конференциялар һәм бик күп төрле уеннар үткәрде. Бу чараларда безнең белем бирү учрежденияләре бик актив катнаштылар. Бүгенге көндә дә әле бу эш дәвам ителә. Milli тәрбия, туган телгә мәхәббәт бишектән башлана ди халык.
Шуңа да балалар бакчаларында ике телне дә яхшы белгән бәләкәшләр тәрбияләнергә тиеш. Районның барлык мәктәпкәчә учреждениеләрендә туган як тарихына һәм этнографиясенә багышланган музей почмаклары булдырылган. Туган телләрне үстерү һәм саклау максатыннан оештырылган грантта без җиңүчеләр булдык һәм без шуңа бик бәхетле. Безнең балалар бакчасының материал базасы бик бай иде. Без балаларга киемнәр тиктердек, милли киемнәрне тиктердек. Һәрбер төркемдә өстәл уеннары алдык, дидактик уеннар алдык, күрсәтмә әсбаплар, милли курчаклар алынды. Әлеге грантны тырыш коллективы без белән яуладык. Бу ел дәвамында безнең балалар бакчасында бик күп төрле чаралар уздырылды. Әлеге эшләр юкка китмәде, уңыш җимешләре дә китерде. Балалар бакчабызга бик күп мультимедия җиһазлар, декорациялар, милли киемнәр, китаплар кайтарылды. Шушы акча хисабына менә бу агачлар, декорациялары кайтарылды. Менә бу баннерлар берәү генә түгел, күп алалар безнең. Декорация менә бу иләр, һәм менә бу такта безнең проекторлар, алар бик кыйммәтле бәядә булды. Аллага шөкер, байыдык. Һәм менә бу шкафларда тезелгән әйберләр шушы акчага кайтарылды. Балаларда күргән милли киемнәр барысы да шушы грант акчасына. Белем бирү учреждениеләре арасында бер бөтен структура булдырылган. Аңа 15 база мәктәбе, 17 тип мәктәп, 2 башлангыч мәктәп, 27 филиал мәктәп, 48 балалар бакчасы һәм 2 өстәмә белем бирү учреждениесе керә. Грант чынлап та безнең мәктәп өчен зур вакыйга булды инде. Анда катнашу, әзерләнү, төрле проектларны тормышка ашыру. Менә иң куанычлысы шул булды инде, безнең кассага акча килеп кергәч инде. Без ул акча хисабына туган телләрне үстерү өчен әсбаплар, җиһазлар алдык. Класстан тыш эшләрдә мәдәниятебезне, балаларның кул эшләрен үстерү юнәлешендә эшләү өчен тулыландырдык. Аннан соң инде менә шушы барсын бергә җыеп әйткәндә инде менә шушы нигез, яңартылган нигез киләчәктә белем бирү, тәрбияләү, әти-әниләр җәмәгатьчелек белән эшләүдә зур, төпле нигез булып торыр дигән зур шаныч бар. Ни өчен дигәндә, монда бит инде акча булай гына бирелми, акча мин шушылай эшләр идем дигән максат белән бирелә, шушы кешегә бирелә, шушы мәктәпләргә бирелә. Билгеле инде шушының кадәр зур хезмәт түгеп алынган акчаның инде без кадерен бик беләбез. Ул инде кайсы гына бүлмәгә кереп урнашмасын, кайсы гына кешегә тапшырылмасын. Алар инде моны 5-10 ел буе шушының белән эшләрмен дип бик саклап, кадерләп эштә кулланалар. Районда эшчәнлек уңышлык алып барыла торган юнәлешләрнең берсе сәләтле укучылар белән эш. Сәләтле балалар тәрбияләү, сәләтле укытучылар кулында булганда гына хезмәт нәтиҗәле булачак. Грант акчасына мәктәбебездә шундый матур җиһазландырылган телестудия җибәрдек инде. Элек без гади генә камера төшергән булсак, интегеп фильмны ясаган булсак, бүгенге көндә безнең мөмкинлекләребез артты. Без хәзер монда фонограммалар яздыра алабыз, төрле кинолар төшерә алабыз. Бөтен яктан уңайлы телестудия булганга без бик катышат. Укучыларыбыз төрле олимпиадаларда, конкурсларда катнашалар һәм инде уңышларыбыз бик күп. 2021 елда игълан ителгән грантта катнашып җиңү яулады. Бу безнең өчен зур горурлык һәм дәрәҗә. Грант акчасына без телестудия булдырдык. Бу безнең бердәм коллективның тырыш хезмәт нәтиҗәсе. Киләчәктә дә гореф-гадәтләребезне, туган телебезне саклау буенча эшләр алып барырбыз. Яңа Кырлай мәктәбенең 70 еллык тарихы бар. Безнең мәктәптә 122 бала белем һәм тәрбия ала. Укыту һәм белем бирү процессын татар халкының милли традицияларына, гореф-гадәтләренә нигезләнеп алып барырга тырышабыз. Менә без күрәсез татар теле кабинетын тулысынча җиһазлаштыруга ирештек, интерактив такталар алып куйдык. Шулай ук бик күп принтерлар, төсле принтермы ул, кара төстә чыгара торган принтермы ул, ноутбукларга ия булдык, документ камералар белән безнең укучыларыбыз бүгенге көнне эшлиләр. Киләчәктә дә республикабыз яңа грантлар уйлап чыгарсыннар иде. Моның өчен безнең республика җитәкчелегенә, район җитәкчелегенә һәм инде
Иң зур рәхмәтле мәктәпләребезнең укытучылар коллективына, укучыларга, әти-әниләргә шиксез зур рәхмәтебезне белдерәбез. Туган телебезнең киләчәктә дә яклыйк, саклыйк, аның әһәнен тоеп яшик. Грантлар Татарстан Республикасы президенты каршындагы татар телен саклау һәм үстерү мәсьәләләре комиссиясе тәкъдиме белән кертелде һәм тормышка ашырылды. Әлеге сәгатькә шундый яңалыклар иде. Берничә минуттан эфирыбызны хәерле көн Татарстан тапшыру дәвам итә. Без яңалыклар иҗат төркеме бүгенгә сау булашабыз. Сау, сәламәт булыгыз.